Тағын шуны да айтып өтесім келе инде. Мен инде менә біраз жайсызырақ болды. Нәрсеге дейсен, июль айында мен прям июль башыннан теге Татарстанның Новый век ТНБ каналында Койнар хит деген бик зор шундай хитта катнашачакмын инде. Үзем булмагач инде поддержкаларда біраз азырақ булмас микән дип тә куркып торам инде. Анда инде бик зур сәләтле, талантлы артистлар булачак бит инде. Ну, мин уйлыйм инде, минем тоже клибым раз инде шундый хитлар этенә кергәч, инде шундый ревизия аркылы узгач, начар түгел әлбәттә. Ул клибымны минем башкорт каналларында да, туган тел каналларында да бик яратып карыйлар. Яратып, шатып, хатлар язалар. Әле даже шуны Башкортстаннан бер бик матур гына пар. Гөлнур, синең шул клибыңны караганнан соң минем безнең ыныгыбыз сезне ошатып, мин дә артистка булам дип хыялланып йөри диебрәк иткәч, минем шундый күңелләрем булган иде. Бу сүзләрне алар мин узган ел бит Кавказ тауларында теге Европадагы иң биек тауларда, Эльбрусларда булып ял итеп кайттым бит инде. Шунда мин инде танып алып, шулай итеп сәхнәләргә менеп, мин анда үземнән творческий вечерны ясадым. Сәхнәләргә менеп, шулай итеп мине кытлап, башкорт балалары бүләк итеп, шундый матур, татлы сүзләр әйтеп, минем күңелемне күргәннәр иде әле дә. Сагынып, яратып, шулай кешенең хөрмәтен үземдә хөрмәтләп искә алам. Шундый менә инде барган җирләрдә дә шулай тик кенә торырга уйламыйм инде мин. Ничек булса да инде ял иткән кешеләрнең күңелләрен күрер өчен шунда шундый концертлар да оештырам инде. Ну, теге санаторийның директоры инде Долинский деген санаторийда ял иткән идек инде. Бик оештыручылары да инде бик рәхмәтле булып инде шундый матур итеп благодарственный хатлар язып биргәннәр иде. Мин инде аны кадерләп саклыйм. Минем өчен инде зур бүләк, чөнки анда бит инде ул җирләрдә бөтен Россиядан, чит илдән килгән ул тауларда инде ял итүчеләр бик күп инде. Шуңа күрә бик күп кешеләргә танылырга була инде. Шулай да шунда Кавказда да мине талып алгач инде именно минем клип аркылы танып алганнар өчен инде миңа инде бик күңелле, бик рәхәт булды. Менә юлымны дәвам итәм. Хәзер миңа уже теге минем вакытым, направлениедә язылган вакыт килеп җитә скоро. Шуңа күрә сабылып торыгыз, кайтканда тагын бераз сөйләшеп алырбыз, Алла бирсә.